Без Тамчы шоу интеллектуаль күңел ачу тапшыруын башлап җибәрергә әзер. Сез дә экраннар каршына җайлабрак утырыгыз, чөнки без башлыйбыз. Студиядә мин, Аделя Бектимирова. Хәерле көн, исәнмесез! Бүген бездә кунакта Адымнар мәктәбе укучылары һәм шулай ук Казанның 185 нче лицей укучылары. Алкышлар сезгә. Һәм вакытны озакка сузмыйча сезнең белән танышыйк. Адымнар, рәхим итегез. Э, минем исемем Данис. Минем исемем Амелия. Минем исемем Данияр. Сезнең командагыз? Балкыш. Балкыш командасы составында бүген Данис, Амелия һәм Данияр. Әлеге алкышлар сезгә. Егетләр, кызлар, нинди максатлар белән килдегез безнең уенга? Җиңергә инде. Җиңергә. Җиңәр өчен нишлибез? Әйе. Ну, уйныйбыз. Уйныйбыз. Җавап итәбез. Җавап бирәсез. Һәм тагын бер нәрсә кирәк, менә җиңәр өчен, яхшы уйнар өчен. Катнашырга инде. Катнашырга кирәк анысы. Яхшы кәеф кирәкме? Әйе. Яхшы кәеф кирәк бу уенда. Мин дә сезгә яхшы кәефләр һәм әлбәттә уңышлар телим. Тагын бер кат алкышлар сезгә, Балкыш командасы. 185 лицей егетләре, сез сүз сезгә. Минем исемем Раян. Минем исемем Әмир. Минем исемем Наил. Наил, Әмир һәм Раян бергәләшеп сез Киләчәк. Киләчәк командасы. Әлеге алкышлар сезгә. Без уенны башлап җибәрергә әзер, ә димәк, эфирда беренче тур. Беренче турны башлап җибәрер алдыннан без сезгә бер балл тәкъдим итәбез. Әлеге балл сезгә уен дәвамында бик булышачак, бәлки ул хәлиткеч балл да булыр һәм инде тагын бер бонус бар шушы биремне башкарган командага, ул да булса беренче турда беренче булып җавап бирергә. Ә димәк, нәкъ менә җиңгән командада бар алты сорау да ачык булачак. Шулаймы? Шулай. Дешифровщик биреме нидән гыйбарәт? Без сезгә хәрефләре яшеренгән сүзне тәкъдим итәбез. Әлеге сүзнең хәрефләре саннар белән капланган. Һәрбер санга төрле хәрефләр туры килә. Сезгә шушы хәрефләрне кулланып сүзне җыярга кирәк булачак. Карыйбыз экранга. Экранда сезнең өчен бирем ниндидер яшелчә яшеренгән. Әлеге яшелчәнең исеме 6 хәрефтән тора. Беләсездер дип өметләнәбез. Белгән команда төймәгә басырга тиеш. Җавап бар дип уйлыйм, Данис, сездә. Балкыш командасы. Шалкан. Шалкан дип уйлыйсыз сез. Карыйбыз экранга, тикшерәбез һәм әлеге сорауның дөрес җавабы чыннан да шалкан. Афәрин, бер балл сезнеке. Менә шулай уңышлы башлап җибәрдегез әлеге уенны. Ә без исә күчәбез беренче турның кагыйдәләренә. Алты сорау әзерләп куйдык. Бу өлештә сорауларның барысы да кәрәзләр артында яшеренгән булачак. Кәрәзләрдә төрле предметлар, символлар, рәсемнәр күрергә мөмкинсез сез һәм сез аларга карап, әзме-күпме дәрәҗәдә сорауның темасын да ачыкларга мөмкинсез. Сезгә мөрәҗәгатьтән Балкыш командасы кайсы сорауны, кайсы кәрәзне сайлыйсыз? Менә болай интуициягезне кушып, нинди рәсем күбрәк ошыйдыр бәлки сезгә? Беренче. Беренчесе. Менә шундый музыкаль тематикага кереп китәбез, шулаймы? Карыйбыз, игътибар экранга. Бу кайсы музыка уен коралы тавышы? Музыкаль сорау, аудио сорау, ә димәк тыңлыйбыз һәм җавап бирәбез. Җавап бар дип уйлыйм, Амелия, сез дә рәхим итегез. Укулеле. Укулеле дип уйлыйсыз? Менә шундый кыллы музыка уен коралы ишетелә, шулаймы? Әйе. Ә укулеле дигән җавапны кабул иттек үзегездән. Карыйбыз экранга, тикшерәбез. Ә дөрес җавап экранда аерым төс белән билгеләнгән, ә димәк, бер балл хаклы рәвештә сезнеке. Амелия, менә сез иң башта ук музыкаль сорауга күз салдыгыз, шулаймы? Әйе. Димәк, музыка белән шөгыльләнәсез. Әйе. Нинди музыка уен коралында уйныйсыз, яисә җырлыйсыз? Мин җырлыйм. Җырлыйсыз. Ә ниндидер музыка уен коралында уйнамыйсыңмы? Укулеле, мәсәлән? Юк. Өйрәнергә теләк юкмы? Юк. Юкмы? Ә фортепиано, пианино? Мин уйнадым фортепианода. Димәк, уйный беләсең? Әйе, әз генә. Сиңа бу шөгыльләреңдә уңышлар телим һәм күчәбез көндәш командага. Рәхим итегез, Киләчәк командасы. Кайсы сорау сезгә елмаеп тора, кайсы кәрәз? Өченче. Өченчене сайлыйсыз сез, карыйбыз экранга һәм сезнең өчен фото сорау. Имән яфрагы ничәнче сан белән күрсәтелгән? Җавап бар, Әмир, шулаймы? Әйе, э, дүртенче, э, ой, икенче. Икенчесе имәннеке. Әйе. Карыйбыз, тикшерәбез сезнең җавапны. Җавап бар, ул дөрес. Бер балл шулай ук сезнеке. Егетләр, сөенәсезме? Әйе. Әмир, әйдә синең белән сөйләшеп алыйк. Нәрсә белән шөгыльләнәсең? Мәктәптән тыш, бәлки китап укыйсыңдыр, спорт белән шөгыльләнәсеңдер, футбол Белән. Футбол уйныйсыңмы, нишлисең? Футбол командасында уйныйсың. Сезнең мәктәп футбол командасымы яисә ул мәктәптән тышмы? Юк, безнең академиядә без уйныйбыз. Тренировкалар анда баралар. Ярар, сиңа уңышлар телибез. Әгәр дә танылган футболист булып китсәң, ә ул шулай булырга тиеш тә, э, сине тагын көтеп калабыз бездә, яме? Инде зур-зур интервьюлар бирергә. Уңышлар телим сиңа һәм күчәбез э, чираттагы сорауга. Ул сезнең өчен була Балкыш командасы. Әйдәгез. Бишенчене? Бишенче, әйе. Бишенчене. Карыйбыз һәм җавап бирәбез. Җир тирәли беренче сәяхәт иткән шәхес кем? Христофор Колумб, Фернан Магеллан, Васко да Гама яисә Николай Пржевальский? Э, Фернан Магеллан. Фернан Магеллан дигән җавапны кабул иттек үзегездән. Карыйбыз, тикшерәбез. Афәрин, бер балл сезнеке. Һәм әлбәттә, э, Данияр, синең белән дә әңгәмә корып алыйк. Менә география белән бәйле сорау бит инде, әйме? Тарих белән, география белән бәйле сорау. Син мәктәптә ниндирәк фәннәр яратасың? Мин яратам географияне, алгебраны. Географияне яраткан күренеп тора, менә шулай тиз арада җавап та бирдең. Ә менә алгебраны, димәк, математика белән бәйле ниндидер фәннәрне яратасың. Тормышыңны ниндирәк өлкә белән бәйләргә телисең? Ну, мин каратэ белән шөгыльләнәм. Мин Шулай ук каратэ, спорт белән бәйлесең килә тормышыңны. Әйе. Ниндидер зур җиңүләрең бармы? Әйе, мин турнирны выиграл. Беренче урын алдың турнирда, димәк, синең өйдә кубоклар, медальләр бар, шулаймы? Әйе, бар. Җыеп барасың менә шулай коллекцияңне. Ярар, сиңа уңышлар телибез. Зур-зур чемпионатларда, дөнья күләм чемпионатларда сиңа уңышлар телибез, Данияр. Һәм, әлбәттә, хаклы рәвештә күчәбез тагын бер сорауга. Ул сезнең өчен киләчәк командасы. Әйдәгез икенче. Икенчене сайлап алыйк, ачабыз. Әлеге сорау менә шундыйрак. Мисалны дөресләр өчен бер шырпының урынын алмаштырырга кирәк. Бер генә шырпының урынын алмаштырып, мисал дөрес була. Җавап булса, җавап бирергә мөмкин, рәхим итегез. Беренче бер палочкасын өскә күтәрергә кирәк. Һәм нинди сан килеп чыга? 9. 9, 9-га 9-ны кушкач, димәк, 18 килеп чыга. Әйе. Карыйбыз экранга, тикшерәбез сезнең җавапны. Җавап экранда һәм ул дөрес. Афәрин, егетләр. Тагын бер балл сезнең файдага китә. Наил. Менә бит инде без э, күрәсең, э, танышабыз әзме күпме э, бер-беребез белән. Сине алдагы тормышта кая күрербез икән? Футболда Футбол белән шулай ук, футболчы буласың. Хәзерге вакытта син ничәнче сыйныфта укыйсың? 6-нчы. Алтынчы сыйныфта. Менә профессионал клубка керер өчен ничә яшьтән керергә мөмкин? Белмим. Белешергә кирәк шикелле, мин футболчы булам дисәң. Хәзер нинди команда өчен уйныйсың? Мирас. Мирас командасы өчен уйныйсың. Ә инде э, киләчәктә нинди клубта уйнар идең? Менә зур-зур хыял хыялың. Рубин. Рубинда уйнар идең. Әйе. Менә бит э, синең яныңда шулай ук э, футболчы тора Әмир. Сез көндәш командаларда уйныйсыз, шулаймы? Әйе. Әйе. Төрле командаларда уйныйсыз. Без өчәү уйныйбыз. Өчәү уйныйбыз. Өчегез, ә сез бер командада уйныйсыз, димәк, барыгыз да. Ә менә бер-берегезгә каршы уйный алыр идегезме? Менә әйтик, Берегез Реал Мадридта, берегез Барселонада уйнаса. Белмим. Ну, уйнадык инде. Уйнар идегез әле. Чакырсалар, бик тә уйнар идегез әле. Димәк, Раян, син дә э, футбол белән шөгыльләнәсең. И алдагы тормышыңда футбол белән бәйлисеңме? Әйе. Яисә бүгенге көндә ул синең хобби буларак кына кабул итәсеңме син аны? Наверное, так. Ну, юк инде профессионал тоже. Профессионал спортчы буласы килә. Егетләр, афәрин, сезнең барыгызга да уңышлар телим. Э, телевизордан зур-зур матчларда күрергә язсын. Сезгә уңышлар теләп, без күчәбез э, адымнар. Сезгә 4 яисә 6. Без дүртенче сорауны Сайлыйсыз. Сайлыйбыз. Карыйбыз, тикшерәбез. Дүртенче сорау математика һәм логикага бәйле сорау билгесе урынында нинди сан булырга тиеш? Игътибарлы булыгыз. Данис? 80-дер. 80 үк. Командашлар синең белән килешәме? Әйе. Килешәсез? Әйе. 80. Әйе. Кабул иттек сезнең җавапны. Әйдәгез, дөрес җавапны карыйк әле. Ә дөрес җавап 35. 80-не каян алдыгыз микән? Әйдәгез бергәләшеп саныйк. Бер банан ничәгә тигез? 15. 15. 15-кә бер чия күпмегә тигез? 10. 10 микән? Бер чия. 5. Бер чия 5-кә тигез. Алмалар? 4. 4-кә тигез, димәк, без санар өчен 4-не 5-кә тапкырларга тиеш. 20 чыга һәм тагын 15-не кушкач, 35 чыга. Әз генә, әз генә ялгыштыгыз. Ярар, була торган хәл, була торган хәл. Дәвам итик эшне футболчылар командасы белән. Соңгы сорау ул сезнең өчен. Сорау билгесе урынында нинди сан булырга тиеш? Данис, э, көндәшләр уйлый торганда синең белән дә сөйләшеп алыйк. Менә син алдагы тормышыңда үзеңне э, кем булып күрәсең? Ну, мин әле белмим. Әле белмисең. Ә менә бүгенге көндә нәрсә белән шөгыльләнәсең? Ну, э, шахмат уйныйм. Мгм. Бадминтон. Бадминтон, шахмат димәк, күбрәк э, спорт белән шөгыльләнәсең. Әйе. Ә мәктәптә синең яраткан фәннәрең нинди? Математика да. Менә бит математикага туры килгән сорау да бар. Кызганыч ул э, көндәшләр өчен, ә инде көндәшләр дә җавапны беләдер дип ышанып калабыз. Бар җавап, Әмир, сездә, рәхим итегез. 9. 9 дип уйлыйсыз. Карыйбыз, тикшерәбез. 7 әлеге сорауның дөрес җавабы. Моны белер өчен сезгә барлык саннарны өченче дәрәҗәгә күтәрергә кирәк иде. 4-не өченче дәрәҗәгә күтәргәч, 64 чыга, 1 һаман да 1 булып кала. 5-не өченче дәрәҗәгә күтәрсәк, 125 чыга. Инде менә 7-не өченче дәрәҗәгә күтәргәч, ягъни 7-не 7-гә һәм тагын бер кат 7-гә тапкырлагач, 343 килеп чыга. Әнә шундый да әлеге сорауның дөрес җавабы. Кызганыч, ялгыштыгыз, әмма миңа калса, куркыныч түгел, чөнки алга таба безне сораулар һәм биремнәр бик күп көтәчәк. Ә без исә нәтиҗәләрне игълан итәргә әзер. Беренче тур нәтиҗәләре буенча исәп 2-гә 2, ә инде гомуми нәтиҗә 2-гә 3, Балкыш командасы сезнең файдага. Афәрин командаларга! Тамчы шоу интеллектуаль күңел ачу тапшыруның икенче турын башлап җибәрәбез. Бу өлештә без катнашучыларга сүзләрне яисә сүзләр һәм рәсемнәрне туры китерергә тәкъдим итәбез. Бер баллны туплар өчен 5 парны да тәртипкә салырга кирәк. Ә инде җавап бирер өчен төймәгә басырга. Һәрвакыттагыча төймәләр һәрберегездә дә бар. Ә димәк, командадан берегез булса да баса, димәк, сезнең команда җавап бирергә әзер дигән сүз. Әгәр дә сез ялгышасыз икән, сүз көндәшләргә күчә һәм бу очракта балл туплау мөмкинлеге дә нәкъ көндәшләрдә булачак. Аңлашыламы? Әйе. Аңлашыла. Алайса игътибар белән карыйбыз экранга. Экранда беренче бирем ул ботаника белән бәйле. Яшелчәләр дип тә әйтергә мөмкин, ботаника дип тә әйтергә мөмкин моны. Җавап булган команда төймәгә басарга тиеш. Кайсыгыз беренче булып баса, шул команда җавап бирә. Киләчәк командасы яисә Балкыш командасы. Җавап бар дип уйлыйм сездә, Амир, рәхим итегез. Беренче базилик. Әйе, алга таба. Э, икенчесе кузгалак. Кузгалак. Өченчесе. Өченче э, петрушка. Кабул иттек. Дүртенчесе. А, дүртенчесе шпинат. Бишенчесе. И бишенчесе сельдерей. Кабул иттек сезнең җавапны, Әмир. Кызганыч, ялгыштың. Менә синең җавабыңда ялгышлык бар иде, бар иде. Ә, көндәш командада версияләр бар дип уйлыйм. Әмилә, рәхим итегез. Беренче бу базилик, икенче кузгалак, өченче петрушка, дүртенче сельдерей һәм бишенче шпинат. Кабул итик сезнең җавапны, карыйбыз экранга. Инхай, дөрес җавапны тикшерсәк тә мөмкин. Беренче сан астында базилик сурәтләнгән иде, икенче сан астында кузгалак, өченче санда петрушка, дүртенче сан астында сельдерей һәм шпинат бишенче санда иде. Җавап сезнеке, димәк, балл да сезнеке. Алга таба тагын бер сорау калып бара бу өлештә. Әлеге бирем музыка уен кораллары белән бәйле. Игътибар экранга. Сезнең каршыгызда музыка уен кораллары һәм аларның исемнәре. Җавап бар дип уйлыйм, Раян, сездә. Беренче ул Гөслә. Дәвам итәбез. Икенче гитара. Дәвам итәбез. Өченчесе. Арфа. Дүртенчесе. Скрипка. Һәм бишенчесе. Саксофон. Кабул итегез сезнең җавапны, карыйбыз экранга. Дөрес җавап та нәкъ сезнеке белән туры килә. Гөслә, гитара, арфа, скрипка һәм саксофон. Әнә шундый тәртиптә урнашканнар иде әлеге музыка уен кораллары экранда. Димәк, бер балл киләчәк командасы сезнеке. Менә шулай күз ачып йомганчы узды да китте безнең икенче турыбыз. Нәтиҗәләр чыгарыр вакыт та килеп җитте. Исәп бергә бер бу тур нәтиҗәләре буенча инде гомуми исәп. Өчкә дүрт Балкыш командасы сез әле дә алда. Тапшыруыбызның өченче турын башлыйбыз һәм бу өлештә без, хөрмәтле дуслар, сезнең хәтер сәләтегезне тикшерербез. Хәтер сәләтегез әйбәтме? Әйе. Нәкъ менә хәзер моның өчен без сезгә бер бирем әзерләдек. Ә төгәлрәге 16 рәсем. Аларның барысы да экранда шакмаклар артында булачак. Әлеге шакмакларны без сезгә берничә мизгелгә ачып күрсәтербез. Ә димәк, сезнең төп бурычыгыз бу өлештә рәсемнәрне истә калдырырга һәм аларның кайда урнашканын. Соңыннан ике сорау яңгыраячак, җавап бирер өчен төймәгә басырга кирәк булачак. Шулай ук кайсы команда беренче булып баса, шул команда җавап бирә. Әмма әгәр дә команда ялгыша икән, сүз көндәшләргә күчми һәм бу очракта без тикшерәбез җавапны. Яме? Игътибарлы булыгыз. 1, 2, 3. Карыйбыз экранга, сезнең каршыгызда шакмаклар һәм инде берничә мизгелдән алар рәсемнәргә әверелә. Өч, ике, бер. Вакыт тәмам, без күчәбез сорауларга. Әйткәнемчә, дөрес җавапны белгән команда төймәгә басырга тиеш булачак. Ә һәм инде төймәгә басырга бары тик мин тулаем сорауны укыганнан соң мөмкин булачак, яме? Игътибар, беренче сорау. Кайсы шакмакларда киез итек рәсеме бар иде? Валенки. Җавап бар дип уйлыйм сездә, Балкыш командасы, рәхим итегез. Бишенче, унберенче һәм унөченче. Бишенче, унберенче һәм унөченче. Кабул итәбез сезнең җавапны, карыйбыз экранга, тикшерәбез. 5 һәм 11 әлеге сорауның дөрес җавабы иде. Кызганыч, каяндыр 13 шакмакта да күреп алдыгыз сез киез итекне, әмма ул анда юк иде. Хәзер исә без акка әйләндерәбез төймәләрне һәм күчәбез икенче сорауга. Игътибар, сорау. Кайсы шакмакларда карбыз рәсеме бар иде? Раян, рәхим итегез, сездә җавап бар. Карбыз, ягъни арбуз рәсеме. Алтынчыда һәм унөчтә. Ә, уникенчедә. Сезнең җавап? 6 һәм 12. 6 һәм 12. Игътибар белән карыйбыз экранга. 6 һәм 12. Әнә шундый да әлеге сорауның дөрес җавабы. Димәк, бер балл сезнеке. Афәрин. Өченче тур нәтиҗәләре буенча исәп бергә 0 сезнең файдага киләчәк командасы. Ә инде гомуми нәтиҗә 4-кә 4. Тигезләштегез, дуслар. Дешифровщик биреме сезгә яхшы таныш. Хәрефләре яшеренгән сүз. Әзерме? Әйе. Шулай ук төймәгә беренче булып баскан команда беренчедән өстәмә бер балл туплый, икенчедән дүртенче турда җавап бирү тәртибен безгә дә игълан итәр. Карыйбыз экранга. Геометрик фигура. Моның өчен хәтта геометрияне белергә дә кирәк түгел, ә менә Данияр белә дип уйлыйм. Ромб. Ромб дигән җавапны кабул иттек үзегездән. Карыйбыз экранга. Тикшерәбез сезнең җавапны һәм өстәмә бер баллны сезгә тапшырабыз, Балкыш командасы. Дүртенче турның кагыйдәләре. Без сезгә, хөрмәтле командалар, сүзләр әзерләп куйдык. Әлеге сүзләр экранда булачак. Сезгә әлеге сүзләрне бер-берегезгә аңлатырга кирәк булачак. Ягъни икегез аңларга тырыша, ә берегез аңлата. Барлык сүзләр бер тема белән берләшкән булачак һәм бүген без сезгә тәкъдим иткән тема җиләк-җимешләр. Ә димәк, җиләк-җимеш, төрле җиләк-җимешләр, алар белән бәйле сүзләр булырга мөмкин. Аларның барысы да, барысы да, барысы да экранда булырга мөмкин һәм сезгә аларны аңлатырга кирәк булачак. Һәрбер дөрес җавап бер балл белән бәйләнә. Ә инде җаваплар өчен берәр минут, ягъни алтмышар секунд вакыт биреләчәк. Сезгә мөрәҗәгатьтән Балкыш командасы. Әлегә сез беренчедән алда, икенчедән сез дешифровщикны җиңдегез, ә димәк, сез дүртенче турда җавап бирү тәртибен ачыкларга тиешсез. Сез башларга телисезме, яисә көндәшләрме? Бергәләшеп уйларга мөмкин. Әйдәгез. Башланган эш тиз бетә, тизрәк башларга, котылырга һәм инде көндәшләрнең җавапларын тыңларга, шулаймы? Әйе. Әйткәнемчә, җиләк-җимешләр темасы кайсыгыз аңлатачак сүзләрне? Әйдәгез мин. Амелия, син каласың, егетләр. Әйе. Каршы килмисезме? Юк. Амелия, син каласың үз урыныңда. Данис, Данияр, рәхим итегез бирегә. Студиябез түренә. А, без аны җәй көне ашыйбыз. Кызыл төстә. Алма? Юк. Карбыз. Кабул иттек. А, ул җәй көне үсә. Ул а, а, аның тәмле исе бар. А, һәм а, аны чәйгә салалар. Петрушка. Юк. Алга күчмибезме? Алга. Алга. Бу кызыл төстә була яки яшел. Ул агачта үсә. Алма. Кабул иттек. Алга. Алга. Без аны эчәбез. Чия. Эчәбез. Юк. Һәр көн эчәбез. Чәй. Юк. Чәй нәрсә белән ясыйлар? Лимон. Юк. Вакыт тәмам, соңгы сүз аңлатырга ярый. Әйдә аңлатып карыйк әле. Бу җимеш? Юк. Аның төсе юк. Төсе юк. Су. Әйе. Су. Кабул иттек сезнең җавабыгызны. Рәхим итегез үз урыннарыгызга һәм әлеге алкышлар сезгә. Егетләр, рәхим итегез үз урыннарыгызга. Йөреп чыктыгыз, әйткәнемчә, җиләк-җимешләр белән бәйле төрле сүзләр булырга мөмкин. Ни өчен су сүзе, мәсәлән, биредә? Без бит инде җиләк-җимешләрне үстерер өчен су сибәбез, шулай бит? Ашаганда, мәсәлән, аларны су белән юабыз, шуңа да күрә ул э, шушы исәпкә керә. Афәрин, йөреп чыктыгыз һәм сезнең өчен әлеге тур тәмам дип әйтергә мөмкин. Балкыш командасы үз эшен тәмамлады, инде киләчәк командасы өчен әле барысы да алда, ягъни аналогик бирем. Егетләр, кайсыгыз аңлатачак? Мин. Димәк, син каласың үз урыныңда, Наил, ә инде егетләр Амир һәм Раян, рәхим итегез минем янгара. Сезнең өчен нәкъ шундый ук бирем, нәкъ шундый ук тема, сүзләре генә аерылып торачак. Ничек барганы аңлашыла, шулаймы? Наил, әзерме? Әйе. Кыюрак. Әзерме? Әйе. Башладык. Башладык. Алга. Алга. Э, Дәвәниләр аларны җәй көне җиләкләр алалар да шуннан ясыйлар. Чәй. Юк. Компот. Кабул иттек, компот. Агачларда үсә. Алма. Яшел төстә. Груша. Юк. Алга күчәбезме? Көз көне э, төшә. Алга күчмибезме? Алга. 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 Сал. Алга. Соңгы сүз. Э, Агачларда үсә. Вакыт тәмам, аңлатырга мөмкин. Агачларда үсә һәм э, алга. Аңлатмыйсыңмы? Юк. Ярар, егетләр, рәхим итегез үз урыннарыгызга. Слива сүзе иде экранда. Кызганыч, әз генә югалып киттегез шикеллерәк, шулаймы? Менә шулай каушата ул беренче уйнаганда була торган хәл, әмма алай да яхшы хәбәрләр бар. Сезнең өчен сораулар һәм биремнәр безнең уеныбызда тәмам. Йөреп чыктыгыз барысын да. Алкышлар сезгә. Дүртенче турның нәтиҗәләре, дуслар, өчкә бер балкыш сезнең файдага. Һәм инде гомуми нәтиҗә 8-гә 5 Балкыш командасы. Шулай ук сезнең файдага, ә димәк сез безнең җиңүчеләребез Тамчы шоу интеллектуаль күңел ачу тапшыруының җиңүчеләре сез Данис, Амелия һәм Данияр. Егетләр киләчәк командасы э, сезне шулай ук котлыйбыз. Бүген сез көмеш медальле икенче урында матур уйнадыгыз һәм әлеге алкышлар сезнеке. Бер үк борчылмагыз, миңа калса, сезгә әле килеп реванш алырга стимул булыр, шулаймы? Тагын бер кат уйнап, үз көчегезне сынап килергә, яме? Әйе. Рәхмәт сезгә матур уен өчен, һәр барчагызга да тагын бер кат әлеге алкышлар безнең катнашучыларга. Һәрвакыттагыча бездән сезгә истәлекле бүләкләр, аларны безгә тапшыруыбызның фәнни консультанты Әнвәр Нурәхмәт улы Хуҗиәхмәтов җиткерә. Бик зур рәхмәт аңа. Аннан тыш Галәскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры һәм шулай ук Габдулла Кариев исемендәге Казан татар дәүләт яшь тамашачы театры да сезне чакыру билетлары белән бүләкли. Театрларга да рәхмәтләребез чиксез. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең өчен файдалы мәгълүмат, тагын да күбрәк кызыклы тапшырулар, мультфильмнар һәм бәйгеләр безнең социаль челтәрләрдә һәм шулай ук YouTube каналда. Шуңа күрә керегез, язылыгыз һәм карагыз. Ә бүгенгә исә Тамчы шоу интеллектуаль күңел ачу тапшыруы үз эшен тәмамлый һәм сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип сау булаша. Исән-имин булыгыз һәм акыллы булыгыз!